Кемдер бәлки һаман шул бер сүз дияр, әмма безнең алдагы репортажыбыз кабат туган тел һәм аны өйрәнү турында булачак. Бу атнада туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов республиканың кайбер мәктәпләрендә туган телгә мөнәсәбәтнең әйдә ярар дәрәҗәсендә генә булуын ачып салды. Икенче зур мәсьәлә республикада төзелгән яңа мәктәпләрдә татар сыйныфларының булмавы. 2019, 20, 21 елларда салынган белем йортларында нибары бер татар сыйныфы ачылган. Фәйрүзә Мәҗитова Казанда быел эшли башлаган мәктәпләрдә милли мәгариф белән танышты һәм 3 ел элек булган хәлдән алга китеш булмавын күреп кайтты. Салават Күпре микрорайонындагы 182-нче лицей бу. Аның хәзер 2 бинасы бар. Сентябрьдән 1500 укучы сыйдырышлы яңа корпус ачылды. Анысында өлкән сыйныфлар укый, ә башлангычлар монда белем ала. Быел беренчегә 402 бала кабул иткәннәр. Тик монда татарча бер сыйныфта юк. Заявление язганда сорадылар, нинди класска бирергә телисез? Татар теленәме, рус теленәме? Ә сез кайсы сорадылар? Рус җиңелрәк бирелә татардан караганда. Күбрәк рус телендә сөйләшәбез. Безнең бала урысча күбрәк аңлый, татарчага кыенрак, шуңа күрә рус группасына инде. Үзләре чип-чиста татарча сөйләшүче әти-әниләр балаларын рус сыйныфына биргән булып чыкты. Шуңа күрә бу лицейда бары тик татар теле генә татарча укытыла. Башка фәннәрне татарча укуга ихтыяҗ юк. Безнең рус телле лицей, шуңа күрә без алабыз тәрбия классларын гына җыябыз. Һәм бу мәктәп эчендә үткәрелә торган татар телендә чаралар, класс сәгатьләре, республика, район һәм шәһәрбез үткәрә торган конкурслар татар телендәге эшләр алып барыла бу балалар белән. Мондый сыйныфлар татар телендә тәрбия бирү сыйныфлары дип атала. Андыйларны быел 6-ны ачканнар. Безгә татар теле дәресенең барышын күрсәтәләр. Ул җанлы аралашу формасында җырлар белән үрелеп бара. Мәктәптәге укучыларның 70% татар теле дәресенә йөри. Күпчелеге аны ипи тузлык булсара аралашыр өчен укый. Ә ул атнага нибары 2 дәрес ди укытучылары. Татар төркемнәре кимедән беренче сыйныфка күбрәк телне аңлап, ләкин сөйли алырлык дәрәҗәдә булмаган балалар килә. Ансы кызганыч. Алар белән эшләргә тырышабыз, күбрәк уен технологияләре кулланып, кызыксындырып. Бүген татар телен балаларга өйрәтү һәр укытучының үз намусында. Һәм аны ничек укуларын мәктәп җитәкчелеге әллә ни контрольдә тотмый. Милли мәгарифкә карата эчке контроль начар. Бу атнада парламентта узган утырышның берсендә Марат Әхмәтов шул мәсьәләгә игътибар итте. Мәктәпләрдә безнең уку йортларында аларда милли мәгарифның торышы мәктәпнең эш эчтәлегенә бәһа куймый. Чөнки бердәм дәүләт имтиханы бирсәң дә ярый, бирсәң без бик бактыйбыз инде, бирмәсләр дә була, аны сөйләүчеләр бик аз инде. Ә бүгенге көндә әйтәләр менә бигрәк тә инде татар телен укыту, татар теле һәм әдәбияты дип әйтгәндә, ул дәресләргә безнең беркем дә керми диләр. Бу фикерне мәгариф һәм фән министрлыгында да инкар итмиләр. Мин тулысы белән килешәм. Әлеге комитет утырышында бик минемчә мөһим мәсьәлә күтәрелде. Ул ичке контроль мәсьәләсе бигрәк тә милли мәгарифкә карата. Чыннан без берникадәр соңгы 3-4 ел эчендә тынычландык дип уйлыйм. Без бераз менә ниндидер теге ыгы-зыгы чоры үткәннән соң тыныч тормышка күнегә башладык. Үзебезгә ниндидер таләпләр, максат һәм бурычлар куймый башладык. Һәм чын мәгънәсендә теге азарт рәвешендә үзебез белән ярышудан да туктадык. Ә менә татар теле укытучылары контроль юклыгын ачыктан-ачык әйтә алмады. 2017 елга вәзгыять аркасында, ул менә илдә булган вәзгыять аркасында бераз гына милли үсеш төште. Хәзер менә күтәрелеш бара. Бу уку елында без федераль белем бирү программалары яңартылган вариантка күчтек. Ул безнең сәгать саннарына да бик нык тәэсир итте. Сәгать саннарыбыз да артык. Мин ул яктан милли мәгарифкә контроль җитәрлек булгандыр дип уйлыйм безнең гимназия тарафына. Мин исә үз исемемнән шушы җитәкчелебезгә рәхмәтемне әйтәсем килә. Бу яктан мин ирекле үзем теләгәнчә, үзем күргәнчә балаларга дәрес материалын җиткерәм. Кайбер мәктәп җитәкчеләре дә контроль кирәк дию белән генә шикләнде. Шуннан да моны контрольдә тотарга бик тә кирәк. Җитәкчелек тарафыннан да, заводчылар тарафыннан да без бу юнәлештә эшлибез. Татар теле дәресләре, чаралар үткәрелә торган. Алар барысы да контрольдә тора. Без үзебез дәресләргә йөрибез. Конечно, особое внимание мы всегда будем уделять тем
языкам, которые есть в нашем регионе, в нашей республике Татарстан. Анастасия Акмаева Казанның Сибгат Хаким урамында быел ачылган 107-нче гимназия директоры. Бу рус теле белем йорты. Татар сыйныфлары бар. Барлык фәннәрне татарча өйрәнәләр. Милли мөхит, махсус түгәрәкләр каралган аралашу татарча. Әмма бу махсус проект Сәләт Асылташ мәктәбе. Моңарчы 51-нче мәктәптә эшләгәннәр. Укучылары 1-дән алып 4-нчегә кадәр һәр параллельдә берәр сыйныф җыелган. Монда әти-әниләр балаларын татарча белсен дип махсус бирә. Әмма моның өчен өстәмә акча түли булып чыкты. Ул баштан ук түләүле иде, чөнки ул Сәләт базасында оештырылган мәктәп. Монда безнең ата-аналар барсыдан индер татар дөньясы өчен җанын аткан, каядыр хезмәт иткән, барыбер күпмедер дәрәҗәдә татар мөхитендә үскән, шул ук Сәләттә үскән кешеләр һәм бүгенге көндә җәмгыятьтә телне саклауның мөһимлеген туйган кешеләр. Кайсы фәннәрне татарча укыйсыз, кайсысын русча ничек? Урыс телен урысча, математиканы, урысча да татарча да. Татар телендә укырга яратам, безнең өйдә сөйләшәбез татарча. Без мәктәпләрне йөреп чыккач нәрсә күрдек? Берәүләр татар булып та балаларын рус сыйныфына бирә, икенчеләре баласын татарча түләп укыта. Нәтиҗәдә быел Казанда төзелгән яңа мәктәпләрдә беренчегә кергән балалар өчен нибары 3 татар сыйныфы ачыла. 184-нче мәктәптә быел беренче тапкыр махсус сыйныф җыеп, математика, рус һәм инглиз теленнән кала башка фәннәрне татарча укытуга күчереп караганнар. Ул сыйныфка 32 бала җыелган. Аның өчен сыйныф җитәкчесенең дә әзерлеге кирәк. Туган телне артык укып булмый ул. Ул мөмкин кадәр күп булырга тиеш. Чөнки шул очракта гына бала ул телдә сөйләшә алачак. Мөмкинлекләр бар. Аның өчен проблема юк. Димәк, балага туган телне өйрәтү беренче чиратта әти-әниләрнең теләгеннән торса, икенчедән мәктәп җитәкчелеге һәм мөгаллимнәрнең кирәксенүенә турыдан-туры бәйле. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Ләйсән Сәитова, Адымнар.